Сәлем, дуслар! Сәлем! Biz sizni tılsımlı resim dersinde көрерге бик шат. Bugün biz Әлфия апа белән бергәләп кышкы урман рәсемен ясарбыз. Безгә пумала, мамык таякчыклар һәм губка ярдәм итәр. Бу рәсемне ясау өчен безгә кирәк була тәлинкә, зәңгәр, ак, яшел, көрән төстәге гуаш буяулар, губка, пумалалар, су, ике яклы скотч, кайчы һәм ак кагаз бите. Иң элек кагазны ике яклы скотч ярдәмендә өстәлгә ябыштырабыз. Булай итеп ябыштырып куйсак, рәсемебез урыныннан кузгалмас. Хәзер инде пумалалар арасыннан иң зурысын сайлыйбыз. Һәм зәңгәр төсне алып, рәсемне буйыбыз. Ә иң элек рәсемне су белән дымландырабыз. Булай эшләсәк, гуаш буяулар кагазгә бик матур булып ятачак. Рәсемебез тигез килеп чыгар. Фонны буяганда бер серне искә төшерәбез. Пумаланы уңнан сулга һәм сулдан уңга гына йөртегез. Рәсемнең фоны әзер. Хәзер инде кыш турында видео карап алыйк, ә ул вакытта фон кибә дә торыр. Табигатьтә ел фасыллары һәр вакыт бер-берсен алмаштырып тора. Яздан соң җәй артыннан көз килә. Көзне кыш алыштыра. Бу нәрсәгә бәйле соң? Барысы да бик гади. Җир кояш тирәли әйләнеп йөргәндә үз күчәре тирәсендә дә әйләнә. Шул вакыт җирнең төрле өлешләренә кояш нурлары төрлечә төшә. Кояш иң күп җылыткан урыннарда җәй булса, кояш нурлары азрак төшкән җирләргә кыш килә. Кыш елның иң салкын фасылы, кар-бураннар вакыты. Кыш көне кояш күктәге соры болытлар артына кача. Болытлардан җиргә ап-ак кар ява. Карның каян килеп чыкканын белергә теләсәң, безнең каналдан кар турында видео кара. Сылтама видео астында. Үсемлекләр, агачлар кар астында кала. Кыш көне алар үсүдән туктап тора. Кар күп яуса үсемлекләр ишеми, кышны әйбәт үткәрә. Кар астында язга кадәр бижәкләр дә йоклый. Хайваннар кышны төрлечә каршы ала. Куян, тиен, төлке, бүре туннарын җылырак тунга алыштыра. Аю, бурсык, кирпе көздән үк өннәренә кереп йокларга ята. Җылы якка китмичә туган якларында калган кышлар көздән әзерләп куйган запасларын ашый, яисә кешеләр биргән азык белән туклана. Ә син кыш көне кышларны ашатасыңмы? Кыш көне елгалар, күлләр һәм инешләр калын боз белән каплана. Боз астында кайбер балыклар йокыга тала, ә кайберләре йөзүләрен дәвам итә. Аларга су астында ризык җитәрлек, ә менә кислород бик аз. Шуңа күрә кешеләр, бигрәк тә балыкчылар, боз өстендә кичкенә тишекләр, уентылар ясый. Кыш салкын булса да, күңел ачу өчен менә дигән вакыт. Җылы киемнәреңне ки дә туйганчы чана шу, тимер аякта һәм чаңгыда йөр, кар баба яса, кар атышып уйна, саф һавада рәхәтләнеп күңел аш. Видео сезгә ошадымы, дуслар? Шул арада безнең рәсемебез инде кибеп тә җитте. Хәзер без ак төсне алабыз һәм пумала ярдәмендә аны тәлинкәгә салабыз. Губка ярдәмендә карыбыз йомшак булып чыга. Хәзер яшел төсне алабыз һәм пумала ярдәмендә аны да тәлинкәгә бушатабыз. Яшел төс һәм губка ярдәмендә рәсемдә ширше агачы ясыйбыз. Ширше агачы безнең бик күп эшпишмаклардан тора. Шуңа күрә әкренләп алардан ширше рәсемен төзәбез. Хәзер яңадан ак төсне алабыз. Һәм ширше тирәсенә кар белән капланган ике агач рәсемен ясыйбыз. Хәзер инде мамык таякчыкларга да вакыт килеп җитте. Әлфия апа
резинка ярдәмендә берничә мамык таякчыкны беркетте. Мамык таякчыклар ярдәмендә шыршы өстенә кар ясыйбыз. Хәзер без көрән буяуны алабыз һәм иң нечкә пумала ярдәмендә агачның ботакларын һәм кәүсәсен ясыйбыз. Кыш карсыз булмый, шуңа күрә рәсемне кар бөртекләре белән бизибез. Моның өчен ак буяуны мамык таякчыкларга сылап, рәсемгә шундый төрткеләр тертеп чыгабыз. Рәсемебез әзер дә булды. Һәр ел фасылының кадерен белеп яшик, дуслар. Һәм сезнең белән саубуллашыр алдыннан Салаватикларның ел фасыллары турындагы җырларын да карап үтик.